Татарстан мөслимәләр берлегедә хатын-кызлар өчен ифтар үткәрде. Анда дини белем бирүдә, хәйриячелектә, җәмәгать эшләрен оештыруда активлыгы белән аерылып торган гүзәл затлар җыелган иде. Алар вәгазь сөйләделәр, мөнәҗәтләр укыдылар, изге теләкләр теләделәр. Мөслимәләрнең ифтарыннан Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Коръан уку һәм тыңлау Рамазан аеның иң саваплы гамәле. Казан үзәгендәге күркәм залларның берсенә шәкертләргә дин сабаклары бирүдә, мохтаҗларга ярдәм итүдә, җәмәгать эшләрендә актив туташ ханымнар чакырылган. Алар инде үзләренең өлкәләрендә күп эшләр алып баралар. Килгәч, алар әйтә: "Менә мин хәзер җаныма тынычлык таптым" ди. Менә шул безнең иң кирәкле девизыбыз, максатыбыз. Кешеләр җанына тынычлык таба икән, без аларга Коръан укыйбыз, вәгазьләр сөйлибез. Һәм инде дөньяның яшәешнең менә бәхетнең рецептын бирәбез. Мөслимәләр берлеге быел 1000 хатын-кыз өчен ифтар ашлары оештыра. Монда хәйрияче хатын-кызларның ярдәме зур диләр. Катнашучылар арасында мохтаҗ гаиләләргә ярдәм итүчеләр күп. Без ел дәвамында дагын бөтен көннәрдә дәгән яхшы эшләр, изге эшләр белән шөгыльләнәбез. Но Рамазан аенда аерым дагын без ерак авыллардагы мәчетләрне төзекләндерергә күбрәк көч куябыз. Ерак авыллардагы мәчетләрдә, авылларда үзләрендә ифтар мәҗлесләре Хатын-кызлар җыелган җирдә милли кием салым тәкъдим ителә. Татарча изү колфакларны оста ханымнар үзләре теккән һәм чиккән. Мондагы очрашулар абруйлы абыстайлардан вәгазь тыңлау белән кадерле. Сәхәр ашарга эшче кешеләр дә бар бит әле, яшьләр бар, тора алмаска, аларын да буларга була. Ә инде алар ашышлары килми икән, су, бер йотым су ичеп кенә булса да, сәхәр илаһи ният кылдым дип инде ураза тотмакка дип куеп яңадан ятып тора алалар. Мин үзем өчен бик күп шундый ачышлар ясадым. Бик күп шәхесләр белән таныштым. Казаныбызның шундый танылган абыстайларын күрү, аларның вәгазьләрен тыңлау миңа бик нык күңелемә ошады. Һәм инде бу мондый ифтарларга йөрү ул кешенең иманын ныгытадыр дип уйлыйм инде мин. Кунаклар арасында Иранның Казандагы генераль консулы Давуд әфәнде Мирзаханиның хатыны Захра ханым да бар иде. Ул 2 кызы белән килгән. Татарстанга 11 ай элек күченгәннәр. Быелгы Рамазанны Казанда уздыралар. Традицияләр охшаш. Мы читаем дуа и так кушаем так, как здесь, да. Очень похоже, очень близко традиция есть, да. Бу кичтә алар "Мин ничек намазга бастым" дигән конкурс игълан итте. Аның нәтиҗәсен Корбан гаетеннән соң ясаячаклар. Күп кеше Рамазан аенда намазга бassa, күп кеше хаҗга барганда йөрәге ачыла. Гыйбадәт кылу сайын аның Аллаһ Тәгалә аның йөрәген ача. Мөслимәләр ифтары Рамазан ае ахырына кадәр дәвам итә. Шушындый аш вакытында танышкан туташ ханымнар инде бер-берсен кунакка дәшә башлый. Фәйрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.